мәктәпне тәмамлаганда ук мин үземнең шушы Казанга киләсемне, Казанда яшәячәгемне күз алдыйдырым инде, беләдерим. Ну, минем бу теге җиңел генә китми бит инде ул берәйбер дә. Әкрен генә укыдым мин Мәдәният сәнгать университетында 4 ел, шул 4 ел дәврендә эшләгәндә Илсә Бәдретдинов белән эшләдем. Шунда минем планнар, уйлар бар. Мин бит теге бер җирдә кеше бер җирдә эшли дә шунда шикләнеп калырга тырыша. Мин аны әкрен үсәсе килә, күренәсе килә. Нарсалават Зәки Фатхетдинов үзенә чакырды инде. Аның белән эшли башладык. Анда 4 ел дәврендә эшләгәндә мин беләдерим менә шушындый үземнең көн килеп җитәр кебек һәрбер кеше үзенең теге вакытын көтәргә, әзерләнергә тиеш. Эстрада сәхнәгә чыгып эшләү теге ниндидер зур миллионнар, миллиардлар акча эшләү ниннән түгел инде миңа. Миңа татар халкына ниндидер күренәсе килә, ниндидер эс калдырасы килә үзеннән соң. Татар халкында теге шаяру көлеп әйтәм, теге Тукайлар, Җәлилләр, Такташлар, Сәйдәшләр булган кебек. Хәзергесе бунда бит безнең Салават абыйлар, Хәнияләр, алар Зәйнәп абыйлар, Ихам абыйлар, Әлфия апалар легендалар бит инде алар. Тарихта кирип кала торган, үзләреннән эс калдырган кешеләр. Менә шундый ук Рифат Зариповның шундый эзе калсын дип үзем теләп йөрим инде мин. Иншалла булырдыр дигән ниятләрдә инде. Шәхес буласы килә инде. Юмор шоу ясаучымы син? Әллә алып баручымы, җырчымы син? Кимсең? Бу сорауны инде төрле җирдә бирәләр, төрлесенә төрлечә җавап бирәм мин. Үзем дә белмим әле мин кем икәнемне. Мин бу сөйләү, тел буенча юморист булырмын дип теге мәңге башыма да китермәгән мин авылда яшәгәндә. Укыган вакытны бәләкәй вакытларда инде 18 яшькә хәтлек дип әйтик инде. Мин Казанга килгәч кенә миңа Салазаки әйтеп кенә Рифат давай юмористлар, ведущийлар шуның өстендә эшләргә кирәк, җырчылар море, алар 1000 штук алар арасында буталарга түгел дигәне. Хәзер соңгы арада Салазаки белән аралашканда да Рифат давай син җыр белән стрельнеш по-моему. Син теге сөйләвеңдә җырыңда бар дигән була. Белмим инде халыкка кайсысы якынрак. Мен икесендә өчтендә аны якын күрәм. Минем үземә туры килә торган әйбер. Теге ул хәтлек акыллы фикер әйтә белмәсәм дә, ну сөйләшергә яратам инде. Тел әбинеке тик тормый, лыгыр килеп тора. Мунча ташы белән тәрбияләнгән балалар бит инде без. Карап аларны туганнан биле шулар белән тәрбияләнгән инде. Как раз укырга кергәндә дә безнең устазым, минем устазым Салаваттан кала Шәмси Закиров булды. Шәмси белән 4 ел укытты. Очрашкан җирләрдә Шәмси булып кылам әле дип тә җибәрәләр кай вакытта. Белмим, ниндидер бардыр. Кайсы берсе Салават булмады диләр. Теге төрлесеннән төрле устаздан әзәс эләккән бугай. Менә хәзер үземне генә табасы калды инде. Үзем кая икән. 25 яшь. 25. Юбилей елы булды бу елы. Оренбург өлкәсе, Северный районы, Бакай дигән авыл инде ул безнең. Хуҗалык бер 200 ел хуҗалык бардыр инде безнең авылда. Бөтенесе татарлар. Ну безнең Урыс районына керән, Рус районы. Бердән-бер татар авыл безнең. 19 ел урыслашмадык. Безнең хәтта мәктәптән дә теге язу биреп чыгарганда татарча дигән. Шаккаттар Оренбургта да шундый татарлар бармы дим. Әйтәмче инде булмасын, Оренбургның бит инде төп тарихны укысагыз дип аңлаткан, акыллы кыяфәт чыгарып аңлаткан булдым әле. Дип иң беренче татарлар Оренбургдан чыккан. Аннары мине сорыйлар шаир, Оренбургдан инде зур шәхесләр чыккан кешеләр бармы дип. Мин соңгырада көлеп әйтәм инде, бу теге мактану түгел инде. Әйтәм, берсе Мир Хайдар Фәйзи, Галия Бануны язган. Икенчесе мин әйтәм, Муса Җәлил, Моби дәфтәрләре, шагыйрьләребез. Өченчесе кем дигәч әйтәм, үсеп истеп торабыз инде. Күлдерәм инде мин кай вакытта кешеләрне. Бәлки кем белә, бәлки булыр да иншалла, әйме. Урысларга ярашу, урыслар киен киләүне менә җинем сими дип әйтсәм, теге урыслар үпкәләр кебек инде. Алар бары безне аңламыйлар инде татарча сөйләгәнне. Менә андый ни минем дә йөрәккә нигә әзгенә күңелгә бер ниндидер бер ни сала торган әйбер бар, конечно. Менә син үзеңнең номерларда кулланасың, татарча җырларны урысчага шаян итеп тәрҗемә итеп. Аның мәгънәсе кайбер теге аңлап бетермәгән русларга. Ну безнең татар җырларында да бит кайбер җырларыбыз бар теге. Хәзерге заманда бигрәк тә күбәеп китте. Татарча җырлар ну мәгънәсезрәк теге. Фикер юк, әйтә торган сүз юк. Ул бәлки минем җырда кайбер җырларда бардыр инде. Үзеңә рухи языкка айналасың мәсәлән. Мин ул хәтле китаплар укыйм дип мактана алмыйм инде. Мин күпчелек театрларга йөрергә яратам. Мин инде яңа премьералар чыкса, Камал театрында булам инде мин. Искеләре булса да, мин инде Григорий анда бер 18 кабат точно карадым инде. Әлдермештән әлмәндәр вакытларында. Менә Казанга килгәннән бирле мин Камал театрында бер 1500 тапкыр точно булдым инде. Тинчурин театрларында шулай ук йөрим. Блакариев театрларында да, яшь тамашачылар театрында да караштырган. Инде мунча ташларны инде. Зур сахнада күпме сар? Зур сахнада дип инде. Үземнең сольник карьера белән чыгып киткәнгә бу ел гына әле менә шушы майлардан башладык инде. Тик үзебезнең яклардан чыгып әкрен генә. Һәрбер кеше бит инде, һәрбер артист үзенең своя, үзен ачасы килә, күрсәтәсе килә. Менә мин дә шундый тик кеше арбасына утырып йөреп кенә бит инде
Җәннәткә кирип булмый. Шуңа күрә үземнең тә агач таңына булса да дип шаярам инде. Әкрен генә бер арба ясап, шушы юлга чыгарга дип. Нәрсә тупларга өлгердең, ничә җырың бар? Бер 17-18 ләп җыр бар инде. Ну, бу проектта. Үземнең бер 24-25 җыр бар инде. Татарстанны йөрисе килә, Татарстан Республикасы буйлап. Бөтен кайда яшәгән теге бәләкәй авылмы, зур авылмы барсына да барып, һәрбер татарның күңеленә кирип каласы килә инде, ис калдырасы килә. Әкрен генә шулай башламасам булмый бит инде. Үзем алып барам, үзем көлдерәм, үзем җырлыйм. Миңа калса кызыклы программа инде. Туганнар тумачалар дип атала. Эчемдәге тышымда минем девиз да шундый бит. Нәрсә уйлыйм, шуны сөйлим. Ә менә ул туганнар томашаларының клибын, сценарийсын үзең яздыңмы? Эй, аның сценарийда түгел бит инде ул. Анда күренешләр бар менә табынны ничек бар шулай, бәлки табында ничек бар шулай күрсәтергә кирәк түгел. Мин бу җырны Салават кеш хуплагач инде Раил Садриевка күрсәттем. Раилдер шкам итәм, Раил абый карар, әйтәм шундый җыр бар. Давай без бара клип төшереп берәбез хәзер, мамин клип була все. Әйтәм нинди клипсың? Все минем идея бар дип. Әйтәм мин шулайрак күз алдына китерәм, әйтәм авылда нидер. Все Толымбай дигән авылга кайттык, Раил Садриев. Ну, кемнең акчасы бар шит илгә барып, теге яхталар снимать итеп, мотор иттереп теге шундый клиплар төшертер инде. Минем ухат акча булмагач, теге Раил Садриевның авылына кайттык та пыт-пыт трактор, бездә пыт-пыт диләр инде, алдында әрҗәле булган тракторны. Шул абыйны таптык та бу сатырга әзерләп куйган булган, бу яп мотор иттереп, шуның белән сөйләштек тә 200 тәңгә тоттырдым да кулына, әйтәм, абый, "Все, көне буена синеке бу трактор" ди. Мотор иттереп, сценарийсы юк инде аның. Теге үзебезчә ничек күз алдына килә, но әз генә табыннары артыграк булган, мин мотор жасап теге телевидениедән күргәч, әйтәм, "Бәрәш, бу хәтлек булган менә әле бу", мин әйтәм. Мин аны үзем дә аптырадым. Миңа инде акыллы кешеләр дә әйттеләр, кем икәнен әйтим инде, безнең шагыйребез, язучыбыз. Рифатты менә ди соң арада безнең ди татарларды менә шушылай бәйрәм итә башладылар бит. Син бер яклап теге пропаганда лагансың ди, шушы әйберне теге менә шушындый хәлләргә калмый әле дигән фикердә ята бу әйбердә ди. Инде икенче яклап карасак теге татарлар шушылай бәйрәм итә микән дигән фикердә туа ди, уйда туа ди, сорау туа ди. Төрле ниләр булды инде. Но мин аны концертта бу клип турында сөйләп аңлатам инде. Бу концертта мин аны шаяру белән дә, ни белән дә шушындый хәл булмасын. Но мин туйлар уздырып бергән кеше. Мин Эшкеле туйда уздырган бар, мөселман туйларда уздырган бар, Мәрҗәнидә уздырган бар, Мәрҗәни кафесында достым Рамил хәзрәт эшләгәндә, анда да уздырган бар 7-8 туй. Шул 7-8 туйның Мәрҗәни кафесында уздырган туйның да ахырында икесендә сугыш белән беткәнен күргәнем бар. Мен эчмичә дә. Яңа гасыр телеканалына сине үзләре чакырдылармы әллә син аларга үзеңне тәкъдим иттеңме? Мин менә Салаватта эшләп бетергәч 24 сезонны бетердек тә, Миләш Әләвиевне миңа шалтыратты. Раил Садриев тәкъдим иткән иде менә. Яшь талантлы егет, фәлән телевидениегә кирәк түгелме дип Миләш Әләвиевне инде мине чакырып алды да, сөйләшеп утырдык бер 3 сәгатьтә. Нинди хыялларың бар, теләкләрең бар? Мин аның күңелдә булганны бөтен әйберне ачып сөйләп бирдем. Мин бит бөтен кешеләр ачылып сөйләшәм. Нәрсәсе бардыр инде. Менә 30 августта беренче безнең төшертү булды инде, съемка булды. Шәһәр көненә җомга киче дип аталган проекттан башланып китте инде. Без анда Рами Шараф белән ике алып баручы буларак чакырдылар. Әлегә үземнең концертлар үстендә 19-нан башлана инде, 19 сентябрьдән башлана, бәрәс этнедән башлыйбыз. 25 яшьлек җегетне шундый зур җаваплылык алып авылларга чыгуы ул зур батырлыктыр инде. Инде хисләр кичерәсез. Ой, хисләр ике төр. Мин үзебезнең якларда йөреп килдем инде, Самар өлкәсендә, Оренбур өлкәсендә бер 10-12 концерт бирдек инде без. Бәлки белмәүчләр бардыр, бәлки белүчләр бардыр. Әлбәттә мин әйтәм, Салават җыр театры исемнән йөрим инде мин. Рифат Зарипов булып йөрибез инде. Әңгәмәне башлар алдыннан синдә байрак күрдем, Татарстан байрагын. Татар яшьләр белән дә таныш икәнсең. Менә шушында менә. Ишеттек шул бина турында да ишеттек. Аларның эшләре минемчә дөрес юлда алар. Алла бирсә, аларның теләкләре безнең теләк бит инде ул. Бөтен татарның теләге шулдыр дип уйлыйм инде мин. Менә алар теләгәнчә, без теләгәнчә мотор иттереп Татарстанда бер мотор, бер зур утрау булып, үзебезчә татарча, татарларча яшисе килә минем дә. Бина өчен нәрсә дип әйтә алмыйм инде теге. Әлбәттә инде ярдәм сорасалар теге ул хәтлек кулдан килгән теге миллионнар биреп булмый инде. Кулдан килгәнчә ярдәм итәргә һәрвакытта әзер инде. Минем телефонны беләләр инде алар, рәхәтләнеп теге нинди моментта шалтыратсалар да һәрвакытта ярдәм итәргә очрашуларга, анда әзме күпме акчалы табылса да ярдәм итәргә мин һәрвакытта риза. Мондый дөрес юл өчен.